Қонақ бит шоу тапшыруының партнері Аудио Қазан тауыш яздыру студиясы. Біз менде башладық. Исәннәрмесез, күннің хәйірлі сәғатында хөрмәтле телевизор қараушылар, эфирда қонақ бит шоу тапшыруы хаманың алыштырғысыз алып барушысы сіз яратып үлгерген мен Илназ Минниханов. Бүгін бізде қонақта эстрадыбыздың ғажайып мотор парлары Алсу Хамазат Фазлыевлар. Исәннәрмесез? Нишек? Илназ, сәлем. Алисия, сәлем. Біз бит келмейсің деп 9-ға қадар күттік та 8-де уже чүрә башлаған. Менің бүгін люксовый прическамны біраз ұзағырақ ясадылар. Тек шулай да шушы миллионлаған аудиториясы болған қонақ бит шоу тапшыруын мен қалдырмайм. Шуңа күрә рөхсәт итсәгез, башлыйбыз. Тәулікнің хәйірлі сәғатында исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда қонақ бит шоу. Һәм бүгінгі тапшыруыбызда қонақта безнең шибәр сылы гүзәл Алсу, һәм аның янәшәсендә импозант Азат Фазлыевлар һәм аларның иҗат төркеме. Әйдәгез сәхнәгә. Yazmış bölege sen gülşe şekli yazım. Yana eli yana hisler dörlüyarsız. Kersin küngeleme bekle tügül aşık. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngeleme uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngelime uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Usun yüreğimnin en türlerine. Tapsın benim için tatlı şılla sözler. Bilmem yürek geyip ana nişik düzer. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngelimle uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngelimle uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Sana eli sana üzün bəxtliге. Sen de tuğasın benim bəxtime. Varsın yanaşımdan şikke kite kürme. Yalgış yarlar tapıp yarın ite kürme. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngelimle uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Yansın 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 balkı koyaş bulur. Sayra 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 küngelimle uğulur. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Alsın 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 zeyümden tanır. Salsın uçlarıma yüreğini canım. Алсу, Азат, әлегенә Айгөл Валиуллина сүзләренә, Риваль Хисматуллин көенә язылган искиткеч матур күңелле музыкаль әсәрегезне тыңлап уздык. Инде хәзер әңгәмәбезгә күчтәктә буладыр. Сез әзер? Әйе. Мин сезгә бүген шәйләр тәкъдим итәчәкмен. Кәхвәм юк.
Ишетеп беләм, сез төрле җирләргә йөргәндә дә шәйне эчмисез, бары тик үзегезнең фирменный шәйләрегезне генә эчәсез икән. Шулай бит? Шуңа күрә шул исәптән бездә кунакчыл булып, сезнең теләкләрегезне алдан белеп, сизеп, тоеп, сезгә үзегезнең шушы фирменный шәйләрегезне тәкъдим итәргә булдык. Бу рейши гөмбәсеннән, ягъни инде халык телендә әйтсәк, агач гөмбәсеннән кызыл шәй, кара шәй, яшел шәй. Кем кайсын сайлый? Мен барысын да яратам. Сіз сойлағыз, онан соң мен сойлайм. Мен яшілін алам. Қарады қатын айткеш, қаты қарайды. Қарасы сезгә, олайса кызылы миңа. Кызыл нәрсәдән булыша? Нәрседен болуша қызылы кайфны күтәре алымына менға Бик шулай. әйбәт, менә миңа иң кирәге шунысы. Баналь булып тыйылган, әмма ләкин һәрбер артистка бирелә торган сорауны сезгә бирәсе килә. Менә ничек сез артист, җырчы булып киттегез? Әгәр инде профессионал біз ғаилә булганнан соң башлаган иҗат юлы буенча карасак, біз бұл хәзерге исемгә 12 ел килдек. Бу кыска ара түгел. Монда авыр моментларда булды әйбәт, авыр вакытларда ничектер барбар biz ümitni üzmedik. Birişmedik biz. Barı birge atladık, birge bardık. Ücretlik de bulgandır indi bizning. Bir-birimizni ortqa istiremedik. Bunu deyip türlü vaqtlar buldu. Artistlarında konsertga barıp janıp qaytgan vaqtlarda buldu әйбет. Kişiler bulmuşu. Al başta biz işli başlaganda eski kişiler buldu indi әйбет. Şuna göre toxtamadık. Birişmedik. Bugün kelip jettik. Аллага шүкр, Аллага шүкр, Аллага шүкр. Әле безнең планнарыбыз бурдан. Тырышлык нәтиҗәсе. Шулай да хәтерлисезме иң беренче җырыгызны? Ул бәлки бала чакта, бәлки үсмер чакта. Бала чакта біз менә артистларның популяр җырларын җырлыйдык. Нинди җыр чыга, шуны җырлыйт торган. Мен хәтерлим. Мен балалар бакчасында йөргәндә иң беренче җырлым Айкала суларыбыз, Шайкала суларыбыз. Шул җыр белән авылдан клубында җырлап чыгыш ясаган бар. Сездә менә Алсу Азат Фазлыевлар дуэты иткән беренче җырында сез хәтерлим дидегез, әйбит? Безнең туйда җыр әзерләргә кирәк булды да, инде шулай уйладык та, әле вакытта дуэт булып җырлаучылар Зәйнәп апалар шундый танылган җырчылар иде инде. Әйдә без җырлап карыйга әле дип җырладык, әйбит? Кейін Татлы сүй деп аталайды. Кейін язды Марсель Иванов. Марсель Иванов, Рузия Камаева сүзләренә Татлы сүйү. Көктәге йылдыз сыман, син бит мине, мин бит сине, бер күрүдә яраттык. Шундый ирак инде җырлайды. Туйда җырлап Бу ничә ел элек? 13 ел. 13 ел. Менә безнең 1 декабрьдә 13 ел булды. Субханалла. Котлап китик бу матур сахна. Алсу, менә киләсе сорауны сезгә бирәсе килә, әйме? Сез бит инде саф хисләр төркемендә, яшь чакта, студент вакытта танылган җырчы дисәк тә була, ул вакытта барыбер яшь кызлар белән яшь егетләр дә кызыксыналар. Саф хисләр төркеме инде күп егетләрнең күзендә карата торган төркем. Фанатлар да бар, поклонниклар да җитәрлек. Күз атып йөрүчеләр турында сүз дә юк, әйме? Хәтта Азатның да бер интервьюсы бар. Азат авылына кайткачтын да шулай авылында бераз мактанып алган. Менә саф хисләр төркеме солисты Алсу белән бергә укыйбыз диеп. Телесен син бөтен нәрсәне. Менә ничек каратты сезне Азат шул вакытта үзенә 20 яшь, шул вакытта җилкенчәк чак. Инде карашлар күп, алкышлар күп дигәндәй. Мен бит андай күктә йөри торган кеше түгел, мен җирдә йөри торган кеше, мен реалист. Төркемгә килгәндә без инде ул вакытта җыр турында күбрәк уйладык, әлбәттә. Бик күп матур җырлар чыгардык. Ничектер бөтен кеше җыр бирә, кем җыр бирә, шуны алып җырлый торган ик. Һәм җырларның күбесе уңышлы җырлар булып чыкты, чөнки хәзердә мен әйтәләр, менә сез шундый төркемдә җырлыйдыгыз, кыр казлары дигән җырыгыз бар иде, әйтә алмадым дигән, барысы да яхшы булыр дигән җырлар. Безнең җырлар бөтенесендә менә ничектер күтәреп ала торганнар иде. Үзем дә шаккатайдым. Моны безгә әз генә вакытта ни җитмәгәндер инде. Арттан этәреп җибәрүчләр булмагандыр. Аблай Азат инде белмим, без аны бергә укый башладык та, ничектер безнең сүзләр, карашлар Ничегрәк ул хисләрен белдерде. Җыр аркылы. Без аның белән Мәскәүгә бардык. Шунда Мәскәүне бергә алдык. Хорда йөрдек без аның белән бергә инде. Ул мин алда, алгырәттә бастырам, артта җырлый. Мин артта җырлаган ишетелә инде. Аннан соң безне алып бардылар Хыял хорын Мәскәүгә.
Шул вакытта без аны белән поездда барганда инде аралаштык. Ул ничек булды әле, мин сиңа җыр бирдем. Ана ул үзенең җырларын Сез тыңлатты. вакытта әле көйләрдә язасыз бит, әйме? Әйе, Азат инде минем сөю кайда йөри микән дигән җыр. Ул җыр ничек әле? Минем сөю кайда йөри икән, күкрәбиген үскәне кырдамы. Шул минем җыр чыккан вакыт, мин беләм бу кызны, беләм саф хисләр, минем өчен ул күктәге йолдыз. Ул вакытта бит ничектер. Ну, аны белән аралашканда һәрвакыт гади. Гади, матур җырлар иҗат итә. Ничек аралашып киттек. Мин дә авыл баласы, ул да, мин дә кайберләр кебек акырып җырмыйм. Бит мин булдырам, мин нәрсә дип. Алсуда шыпырт кына йөри. Ничектер шулай безнең бәйләнешеп китте менә шул. Үзебездә сизмичә калдык без. Без ничектер характерларда, без икебез дә шер атабыз. Димәк, беренче мәхәббәт хатлары, открыткалар, чәчәкләр шул вакытта башланып китте инде. Ну, чәчәкләр без икебез дә студентлар бит. Мороженлар ашап шулай булды. Шулар белән ул җәлеп итте инде сезне, әйме? Әйе, бергә учын укысак та мин көндезге эшли торган урын бар иде. Шунда илтеп куя торган хатлар булды инде. Бензинда битеп калган вакытлар булды. Азат ул вакытта тикә егет машинада йөри. Әйе, студент бит. Студент мин эшлидем, төнлә таксида эшлидем. Бит. Насын охранага кирдем мин эшләргә өйләнгәнче. Охранада эшлидем. Спорт комплекста инде. Шундый вакытларда булды. Әле хәтерлим, Осман Декалиенда чыгыш ясагач, машинаның безнең бензины бетте. Мин укып бардым, мин әйтеп, "Эй, ярап, бер Ходаем, алсу каршында гына бетә күрмәсен мин бензин." Машинаның бензины бетте. Төнлә эшлисең, бер 300 сум акча эшлисең, төнне буе эшләп, иртәлән укырга килеп җыклайсың, йоклап китәсең, әйбет. Шундан соң чакырдым мен бер кафега. Мен әйтәм, 150 сум. Мен әйтәм, шундый тәмле рол башатам да 150 сум алсуга, 150 сум юлга бензинга кала. Үзем чәйгә Ул подружкасы белән килгән. Бит ул кеш подружкасын алып бирә кирәк. 300 сум алып бирдем, бензин дә юк, акча да юк. Теге шундый кызык вакытлар, теге истә калган вакытлар, теге җәлләп әйтү түгел, әйбит. Шундый күңелле вакытлар булды, Аллаһка шөкер. Менә шулай яулап алдың күңелен Алсуның. Йөрәген. Әйе. Субханалла, менә сез 20 яшьтә өйләнешкәнсез, бик дөрес эшләгәнсез вакытында бу эшне эшләп куеп, инде бөтенесенә бергә ирешкәнсез. Ә менә бу 20 яшьтә өйләнүше ул бит инде хәзер уйлап карыйсың да, әле барыбер акыл керәле чыгалы чак, акча әллә ни юк чак. Бу нәрсәсенең шундый дәртле хисләр ташып торадырмы, зур мәхәббәт иеме? Без һәр вакыт икәү бергә бөтен эш эшләгәндә, электән үк эшләгәндә алып бардык бергә. Шуңа күрә шулай тиеш булгандыр. Шулай язган булгандыр безгә. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә үкенмим. Асуны сайлап алганыма бер грамда. Гаиләнең тотырлыгы, кайбер ирләр кычкырсалар да, мин минчә булырга тиеш дип ул шул кеше янында гына кычкыра бугайндалар. Ләкин күбәйбер хатын-кыздан тора гаиләдә, тормышта. Менә субханалла, инде олы улыгызга 12 яшь ялгышмасам, шулай бит? 12 яшь тулай. 12 яшь тула. Инде менә якынча 8 елдан ул да сезнең янга килсә, әти-әни, мин өйләнәм дип. Нәрсә дисез? 20 яшьтә. Әгәр дә йөргән кызы әйбәт икән, яхшы икән, нигә юк. Аннан соң өйләнүче калып, бөтенләй өйләнмәгән кешеләр мин бик күп беләм. Шуннан курыктылар да инде безнең әтиләр бар, өйләшмәсәләр, бөтен бер кашанда без кияүгә чыкмаячак, сөйләмәячәк дип. Менә бер-берегезгә күз карашларын гына ташлап алдыгыз да шундук аңладыгыз кебек. Менә сезнең ички контакт бар ниндидер, әйме? Сез бер-берегезгә нык ошаганда. Менә бу ничек еллар аша формалаштымы, яисә сез инде шундый ук идегезме? Менә шундый бүгенге халәткә килер өчен сез ничә тос ашадыгыз? Беренчедән мин Кайнанама шаган дип әйтәләр иде күп кеше. Мин Азатның әнисенә шаганмын. Килгәндә ук шул сүзне әйттеләр. Бүлдереп алыйм әле монда. Азатның әнисе бит мәктәп директоры булган, усал, гадел дә булган ул. Минем әни гадел дөрестлек өчен бөтен. Аны дөрес булады шул. Безне иртә белән мәктәптән каникул вакытында мәктәпкә чыгып китсә, иртәнге 8дә телефон шалтырып, мин автоматически торып сикереп басасын, уже әнинең трубкасын алганчы. Аңынча уже эшләнгән булырга тиеш безне. Шундый. Алсу ул дөрестлек өчен, ул дөреслекне ярата, ул таләп итә белә, әйбәт. Аның оештырыгы көчле, мин бер нәрсә дә шуңа күрә ул бар, характерлы буенча да әнигә, мин беләм, әни миңа начарлык теләмәде.
Шуңа просто мен начарлык теләп. Мен әле күзлеккә торган идем. Кайнанам да инде күзлеккә торган, күзлек кисәм бөтенләй ошаган. Шул охшашлык та инде пут тузлар ашарга белмим инде, ул менә шулай җайлашасың, ул һәрберебездә без төрле гаиләләрдә тәрбияләнгән кешеләр. Без озакта очрашмадык, 8 ай гына очраштык. Фикерләр туры килүе, идеялар безнең бер үк иде. Менә шул ул үзенчә, мин үземчә яшәгән булсак, булмас иде бу. Безнең икебезнең дә хыял бер үк иде. Менә хәзер инде без бер караштан аңлыйбыз. Хәзер уйлар да, фикерләр дә сезнең синхрон. Менә бар бит, кайбер гаилә әйтәр, безнең кошелек аерым диләр әйбит. Менә вообще мин күз алдына китә алмыйм андый гаиләне. Ничек ул өйләнешәсен бит инде бер гаиләдә яшәр өчен. Балалар уртак, бөтен нәрсә уртак булырга тиешмәүче. Безнең бергә ашыйбыз, бергә киенәбез. Монсын алма, тегесен алма дигән андый бер юк. Всё. Мин шуңа күрә ул якка мин бераз безнең өйдә дә алай булмады ул. Ә менә бу гаилә бюджеты дигәннән сез инде аны субханалла арттырасыз, җырдан тыш, сәнгать өлкәсеннән тыш, шелтәрле бизнес белән дә бит. Әйдәгез, шуңа да кагылып китик әле тиз генә булса да, шелтәрле бизнеста эшләү ул бердә җиңел эш түгел. Кеше белән эшләргә кирәк, финанслар. Син шул ук вакытта финансист та булырга тиеш, шул ук вакытта психолог та, шул ук вакытта менә дигән сатучы да. Менә бу эштә нинди авырлыклар сезнең чыга? Бигрәк тә гаилә белән бергә эшләгәндә. Һәрбер эштә авырлыклар һәм җиңеллекләр була. Нинди генә эшкә тотынсаң да, без бит инде шелтәрле бизнеста шөгыльләнгәнче, аңарчы без инде бик күп төрле профессиялар аша үткән кешеләр, без белемебез буенча педагоглар, Фотографта булып эшләгәнсез. фотографта булып эшләдем мин. Оештыру буенча да минем дипломым да бар, ашканым да бар. Бөтенесеннән дә менә эзләп алгач, бөтенесе бер урында шушы шелтәрле бизнеста кисеште. Теге вакытта алган тәҗрибә хәзер менә дигән инструмент сезнең өчен. Әйе, нәкъ шулай. Әгәр дә син эшеңне яратып башкарасың икән, ул сиңа меңе белән әйләнеп кайта. Кеше белән бөтен җирдә кеше белән дә эшли белергә кирәк, кешене өйрәтергә кирәк, укытырга кирәк, аңламаган җирдә дөресләп җибәрергә кирәк. Кешегә карата әле җайда табырга кирәк бит Әйе, аралашып. психолог табылырга кирәк. Монда бөтен кеше эшләй. Әлбәттә тырышса. 5% талант, 95% тырышлык. Менә бу әйбер бөтен эшкә карый. Бөтен сферага карый. Тамчы тама быз тишә дип юкка гына. Хыяллар, амбиция нинди була кешенең. Яхшы. Әйдәгез әлеге урында менә хөрмәтле телевизор караучылар, шушы тырыш кешеләрнең, тырыш артистларның кызганычка каршы әлегә мин аларны атказанган дип тәкъдим итә алмыйм. Якын арада анысы да булыр. Алла бирсә, әлегә шелтәрле бизнесның алдынгы топ менеджерларын мин сәхнәгә төшәм. Рәхмәт. Әгәр сине очратмасам яратуның ни икәнен белмәс идем. Әгәр сине очратмасам, мин үлгән өчен бер кемне дә сөймәс идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, кемнәр мине шушы тикле сөяр иде. Әгәр сине очратмасам, кемнәр шулай минем өчен янар иде. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан да тапмас идем. Әгәр сине очратмасам, таңнарымда матур булып атмас идем. Әгәр сине очратмасам, мин бәхетне бер кайчан
batmaz idim. Eğer seni şıratmasam tağlarımda motor bulup batmaz idim. Eğer seni şıratmasam min baxtni bir qo'yshanda tapmaz idim. Eğer seni şıratmasam tağlarımda motor bulup batmaz idim. Eğer seni şıratmasam tağlarımda motor bulup batmaz idim. Eğer seni şıratmasam min baxtni bir qo'yshanda tapmaz idim. Аудио Qozon Ул Татарстанда Европа дәрәҗәсендәге беренче тавыш яздыру студиясе һәм төрле пландагы чаралар оештыру өчен Казанның иң үзәгендә урнашкан иҗади киңлек. Аудио Qozon ул Казанның музыкаль учагы. Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Qozon тавыш яздыру студиясы. Алсу Азат, хәзер без сезнең белән бер уен уйнап алачакбыз. Бу уен безнең мәктәп сораулары дип атала. Мин сезнең мантык дәрәҗәгезне тикшеремен һәм ни дәрәҗәдә сез татар әдәбиятын, географияны һәм башкаларын беләсез икән. Әгәр дә алай булай ялгыша калсагыз, бер генә сорауга да ялгышсагыз, сезгә минем биремне үтәргә кирәк булачак. Бирем ул сезнең үзегезнең бер җырыгызны алып, аны үзгәртеп мөгез чыгарып җырларга кирәк булачак. Сез әзер? Мосын әзербез. Әзер әйме? Килешәсез, димәк бирегез 5-не. Сорауларга бирдем мосын әзер. Каюм Насыри кайсы авылда туган? Яшьлүзән районы Олы Ашасыр авылы, Яшьлүзән районы Югары Шырдан авылы, Чистай районы Татар Талкыш авылы, Чистай районы Явыш Шерме авылы. Алсудан безнең җавап. Яшел Үзән районыдыр инде. Әйе, дөрес. Ашасар авылында күп тапкыр булган бар, но Каюм Насыридан тулы дип әйтмәделәр. Дөрес. Шулай булгач, Шырдан авылы инде. Дөрес, Шырдан авылы, Олы Ашасыр авылында Каюм Насырның этнографик комплекс музее бар безнең. Әфәрин, киттек алга таба. Алдагы сорау географиядан, Татарстан белән бәйле. Татарстанда ничә район бар? 41, 42, 43, 44. Бу сорауга миңа калса сез теп-төгәл дөрес җавап бирерсез шундук. 43. Дөрес, әфәрин, киттек алга таба. Моцарт кайсы ил композиторы? Германия, Австрия, Швеция, Франция. Австрия. Дөрес. Мин бит сезнең ялгышуны телим. Демәк, соңгы сорау мантыйкка бәйле. Хәтле беләбез әйбәтендә. Бер үк почмакта калып, нәрсә дөнья буйлап сәяхәт итә ала? Бер пишмакта бит. Әйе, бер үк почмакта. Җишарның. Бер үк почмакта калып, Пишмакта калып. нәрсә дөнья буйлап сәяхәт итә ала? Җир шары безнең түгәрәк. Ну, нидер инде? 3-кә кадәр саныйм. 1, 2, 3. Почта маркасы. Конвертның бер почмагына ябыштырыла да бит инде. Һәм дөнья буйлап сәяхәт итә. Яхшы, мин үз дигәнемә ирештем. Сез җиңелдегез. Әфәрин дип котлыйм. Тик шулай да молодцы, 3 сорауга җавап бирдегез мәктәп программасыннан. Хәтерегез әйбәт, яхшы укыгансыз. Хәзер инде әйдәгез, минем биремне дә үтик. Нишлибез? Мөгез чыгарабыз. Мөгез чыгарып җырлыйбыз әйе. Мөгез чыгарабыз. Нинди җырны үзгәртеп җырлыйсыз? Син җырлыйсың, мин инструментал кунакларым сырат. Юк, әйдә син җырла, мин сиңа булышам. Әйдә икәү җырлыйбыз. Икәү. Әйдәгез. Әйдә синең өчен сөйләрләр. Җырлый. Синең өчен, минем сөюләрем. Синең өчен янып кирүләрем. О! Синең өчен, сезнең өчен безнең бар. Барлык сөюләребез. Әфәрин, шәп импровизация булды бу безнең. Бармы уйда шундыйрак җырларны ничектер үзгәртергә, иске җырларга яңа сулыш бирергә? Иске җырларга слуш бескә, но булай мөгез чыгарасы кимгә. Эшләп. Бүген бит инде безнең гаджетлар заманасы, әмма постиндустриаль җәмгыять. Информацияны без күбрәк шушы гаджетлардан алабыз. Һәм бүгенге көндә безнең iTunes, Google Play, Яндекс кебек музыкаль площадкаларда популяр. Әлбәттә, телерадио ротациялар да бар. Тик барыбер кулда телефон булганда без колакчалар аша көйләрне тыңлыйбыз. Хәтта машинада барганда да барыбер USB аша тоташтырып манда, Bluetooth ашамы шушыннан көйләрне тыңлыйбыз бит. Менә сезнең шушы электрон площадкаларда альбомнарыгыз, җырларыгыз бармы бүгенге көндә?
Әлбәттә бар. Дөнья белән бергәләп атлыйбыз һәм һәрбер җырыбызны без чыгарабыз зур площадкаларга, социаль челтәр площадкаларына. Альбомнар да чыгарабыз, менә күптән түгел альбомыбызны чыгардык. Ә менә артистларга, җырчыларга карата сез йолдыз сүзен ничек аңлыйсыз? Сез үзегезне йолдыз дип саныйсызмы бүгенге көндә? Ни өчен бу сорауны сорыйм? Менә Земфирадан сораганнар, сез йолдызмы дип. Ул әйтә, әйе дә әгәр дә мин үземнең яшьтәшләремнән, сәхнәдәш коллегаларымнан азрак кына яхшырак икән, нишләп әле йолдыз булмаска ди. Шундыйрак мәгънә белән сездән дә сорыйм. Бу нәрсәне дип әйтим. Бу сүзне ике төрле аңлап була бит. Йолдыз дип артистны әйтергә мөмкин бит. Сәхнә йолдызы дип бит. Йолдыз дип таңлый торган көнә үзенең борынын чиеп йөргән кешеләрне бит. Җырлап. Без яхшы мәгънә белән карашабыз. Яхшы мәгънә бит. Әгәр яхшы мәгънә килгәндә, теге әйе без җырчы, biz сәхнәдә теге бөтен артистларны, бөтен йолдызлар диләр, без дә шул спискка керәбез, әйе бит. Без дә артистлар, без дә концертлар куябыз. Бу яктан йолдыз. Әгәр инде без теге икенче ягына карасак, кирәкле әйбер түгел, ул яхшыга илтми. Ул беренчедән тирәендәгеләргә кире караш уята. Икенчедән теге кешелек сыйфатлары югала, шуңа күрә ул безгә кирәк тә түгел. Булмасын да. Бу профессияны төрле сүзләр белән атарга мөмкин. Шул төрле сүзләрнең берсе шушы йолдыз гына дип. Бер карасам йолдыз булуның бит бернинди начарлыгы да юк, әгәр дә син чынлап та талантлы икәнсең. Әгәр дә кемдер сиңа карап үрнәк ала икән, кемдер сезнең җырларны ярата икән, кемдер анда мәсәлән әйтик мәктәптә укыган вакытта сезнең постерларны бүлмәсенә алып куя. Мин дә үскәчтән менә Алсу апа, Азат абый кебек булачакмын, алар кебек җырлаячакмын, алар кебек бизнеска да кирип китәчәкмен дип. Сез кемнәр өчендер үрнәк үлге булсагыз, шундый йолдыз булуның бит бернинди начарлыгы юк. Начарлыгы юк. Әйтикме без сезне йолдыз дип? Әйдә бус. Әлбәттә, чөнки сезне яратучылар күп, фанатларыгыз бар, үз аудиториягыз бар. Менә калса, йолдызланып. Йолдызланып. Инде татар эстрадасына да килсәк, кайбер җырчылар арасында шундый сүзләр йөри. Татар эстрадасын үзгәртергә кирәк, ул артта калган ди. Кайбер җырчылар киресенчә, әгәр дә регионнардагы эстраданы чагыштырсак, татар эстрадасы ул югары дәрәҗәдә, ул алга киткән, анда алдынгы технологиялар кулланыла, шоулар күрсәтә башладылар диләр. Ә менә сез үзегез татар эстрадасына, татар шоу бизнесына нинди үзгәрешләр кертер идегез? Гомумән бармы сездә шундый теләк? Яисә сез барсы белән дә канәгатьме? Зур үзгәрешләр кертергә кирәктер дип санамыйм. Чөнки зур үзгәрешләр кертсәң, без барыбер үзебезнең менталитет бар, безнең үзебезнең теге канга сиңгән бер юнәлеш бар инде ул. Анда Европаларга охшарга кирәк дип үзгәртергә, коренной үзгәртергә һич кенә дә ярамый. Мөмкин ниндидер элементлар алырга, ләкин үзгәртергә ярамый. Чөнки безнең елдан ел тел мәсьәләсе дә бит инде, моң мәсьәләсе дә ул кимеп бара. Biz моның өчен бик нык борчылабыз, үзебез кайгырабыз. Инде менә безнең балаларыбыз халык җырларын тыңламый башласа, бу инде яраклашам дип алай берләрне бетерергә ярамый. Һәм инде халык җырларын да саклыйм дип бик кискен борыш ясыйсың икән, син аның бөтенләй асылын югалтырга мөмкинсең. Шуңа күрә бу бик зур хәзинә, матур әйтергә мөмкин. Камилләштерергә мөмкин, но кисәк үзгәрешләр, бурышлар булырга тиеш түгел дип саныйм. Дөнья үзгәрә, шуның белән аранжировка үзгәрергә мөмкин. Сәхнә киемнәре, сәхнә бизәшләр. Әлбәттә, менә элек бит инде света музыкалар дигән әйберләр булмаган, әйбит сәхнәдә. Кеше хәзер авылга бармыйча карагыз, бер утсыз бармыйча карагыз. 3 кеше белән авылга концерт куеп карагыз хәзер. Кешегә юк, кеше кабул итми ничек. Чагыштыра, чөнки чагыштыра булган утлары да юк икән. Элек менә мин яшь вакытымда Чернобыль телевизор булды. Мен хәзер счетны кирәкми дип утырмыйлар берәүдә. Яхшырак кирәк. Яхшырак кирәк, әйбит. Сыйфат булсын, тыңларга рәхәт булсын, карарга рәхәт булсын. Бу минемчә яхшы якка үзгәрү бу яктан әйбит. Караганда әгәр инде җырларны менә бар бит рэп җырлаучылар әйбит, бер анда икенче төрлерәк стильдә, яшьләргә әлбәттә бәлким шуның аркылы аңлата башларгадыр. Ул миндә аны бердән начар әйбер түгелдер дип уйлыйм. Татар сүзе белән ул, барыбер татар сүзе белән. Әгәр әзрәк кенә булса, кылыклардан кирип калыр. Чөнки ул тормыш үзгәрәчәк. Безнең балалар безнең кебек булмаячак. Алар икенче дөнья. Аларга икенче әйбер киләчәк. Үзегез беләсез, бездә әле барабыз, тормыш үзгәргәндән үзгәрә бөтен нәрсә. Карта белән түли дә белмидек.
Субханалла, Азат, мен сізге қарайым да сіз шундый көңіліңізге жақын алдыңыз әлгі сұрауны. Татар сәнғаты, татар музыкасы үшін янып, киіп ергеніңіз көрініп тұра. Әдегіз әлгі орында біз шушы тирендікте біраз пауза алып, бір жеңілше ойын ойнап алайық әлі. Демек, Алсу, Азат, біз сіздің білен қазір ойын ойнап алашақпыз. Сіздің нендейрек кішілер екеніңізді білешекпіз. Демек, Алсу, бұл карточкалар сізге, Азат мұнсы сізге. Мен сізге сұраулар оқим. Сізге етірге керек ол сіз ме, ейсе иптешігіз мекенін. Шул рауышлы біз текшірірбіз, сіз бір-бірігізіне нешігірек білесіз екенін. Бір дұлқындамысыз шын мәғінесінде. Синхрон мекенсіз ғойлы тұрмышында. Кеттік? Бір-бірігізге қорамайсыз. Оқим. Бірінші сұрау. Ғойлада квартплатаны кім төлей? Азат. Жауаплар тұры келді. Яқшы. Кеттік ширатағы сұрау. Балаларының күнделігінде әтияне графасында кім қол қоя? Алсу. Тұры келді. Кім матурақ жырлай? Азат Алсу дей, Алсу Азат дей, яқшы. Кімнің татуировкасы бар? Азат неға қалдың? Мен армияда болдым. Жоқ. Татуировкаларыңыз жоқ демек, еме, яқшы. Кім ұсалырақ? Демек, екігізде шамалы. Яқшы. Алсу мен де, Азат мен де. Кім ерте тұра? Кім ертеңгі аш әзірлей? Азат қарамыз. Азат бірінші тұра, Алсу ертеңгі аш әзірлей. Баланы елтіп қайты. Баланы елтіп біті. Яқшы. Кім тез қызып кете? Алсу сізден кіребіз жауапны? Азат болды біздің қызуырақ. Фәриштені бұзып отырасың. Кім сұң ята? Алсу не ішлейсіз түнге қадар? Ішлейм. Ишлері бизнес? Бизнес бойынша жауап беріп отырам. Чүнки біз түрлі тепектегі кішілер бәшлейбіз бейт. Яқшы. Балаларына кім көбірек еркелей? Азат. Яқшы. Кім юмартырақ? Азат. Кім кейсізірек? Азат. Yok, Алсу менде. Қатын қызларға типик халет меңа қоса бұл. Кетті, кімнің Мальдив ұтырауларына елға барасы келі? Екі кісінің дәйім, тизден болыр алла берсі. Кім ұзақ ойлап тұрмығына тәуәккәлерге ярата? Екі кізде шындырақ. Яқшы. Әм соңғы сұрау, кім қонақ бит шоуға барырға тәқдим етті? Яқшы, рәхмет, ойынны еріп шықтық. Недерек кіші екенігізіне, Азат ең бірінші тұра екенін, Алсу шын қатын қызларша тәміліп, ертеңгі ашылар әзірлі екенін де білдік. Рәхмет, қазірейдегі сәхнеге. Матур сүзләр әйтә белмимен мин. Зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә сиңа. Сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт ясын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Сиңа, сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт ясын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, гашык итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, фәрештәләр булып күренәсең сиңа. Сөйләрем сиңа гына сиңа. Рәхмәт ясын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын
süyülerde Yaşasam da iki mertebele Var miken ol dünya yüzlerini de Bizni gibi mağdur yaşayanlar Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yavsın bulanına sina Böyle giden min üzümüne Bağışlayımın ömrümünü sina Rahmet yavsın bu anına sina Böyle gittim min üzümüne Bağışlayayım ömrümünü sina Sina Süyülerim sinağına sina Rahmet yavsın bu anına sina Böyle gittim min üzümüne Bağışlayayım ömrümünü sina Bağışlayayım ömrümünü sina Алсу Азат, күрәм матур гына төркемегездә бар. Алар да бүген бездә кунакта. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сезне алкышлап китик. Таныштырып китсәгез иде менә шушы егетләр белән. Әйдәгез, мин башта алып барышы егетебезне таныштырам да, аны ул калганнары таныштырам. Синең делегирование полномочий. Чөнки безнең төркемебезнең алып барышысы, сөйләүчесе, аңлатучысы бар. Ул да булса инде мәдәният һәм сәнгать университетын тамамлаган профессиональ алып барышыбыз. Саба районы Тимершык авылы егете Илназ Минниханов. Саба районыннан Минниханов булгачтын инде. Исәнмесез. Сайлап алдык инде. Гай туктатса да ул чыгашы. Шуңа күрә мин водительдә була бирәм. 2 в одном. 3 в одном. Әле световик тагын. Субханалла. Сезгә тиңнәр юк димәк. Шулай дип уйлыйм инде. Яхшы. Ничек килеп эләктегез шушы төркемгә? Мин үзем 2017 елда Алсу Азат Фазлыевлар этне ягына концертка барырга шалтыраттылар. Сөйләштек. Ул вакытта әле теге микроавтобуслар ниләр юк. Мин Алсу Азатка гына утырып шәйп иттем. Бардык концертны матургына куйдык. Ул безнең гитарист малай Радикның авылында иде, Этне районында. Как раз мен шо йөрәттән җыйналдык инде. Мин килдем. Радикның авылда күреп алдык тагын иде. Мәйтәм, сез ятасың, безгә мәйтәм гитарист кирәк, как раз сәхнә артында гитарда уйнап йөри иде. Аны эләктереп алдык. Камыр батыр әкияте сөйлисез кебек. Вот, как раз монда бер атлы килделәр. Шуннан соң берсендә Шоллы ягына концерт белән барабыз. Безнең баянист вакытта хәзер бит инде сәхнә зур, теге халы зур, Азат әйтә. Илназ ди бер баянист белән генә булмый, тагын бер баянист кирәк ди. Шоллыга барганда теге Мамадыш Шишмагына туктадык. Шунда каз сатып тора, әтисе белән Булат. Булат белән сөйләшеп киттек, беләбез, Радик белеп алды. Бу бит мәдәният һәм сәнгать университетында укый ди. Булат әйдәм әйтәм баянга. Юл кырыенда гына авыллары кереп баянны алды, безнең белән концертка килде, бик матур концерт. Каз бизнесын алыштырды, шушы шоу бизнес. Вот, әйе. Хәзер карантин, хәзер инде концертны кире казга алыштырды. Әле җәйкене җиләктә җыеп сата ул. Һәрбер группада Саба районыннан бер кеше булырга тиеш. Безнең бит инде парлы җырчылар, әйе. Мин бар, һәм монда бит 2 Саба кешесе кирәк. Шуңа күрә без, әйе, шуңа күрә без инде алдык үзебез белән Илдарны, шулай ук Саба районы егете. Баянист, звукооператор, бөтенесе талантлы егетләр. Субханалла, барыгызга да алкышлап китик. Тарих булды бу тарих. Талантлылар, күркәмләр, субханалла, һәрберсе теге Татарстанның төрле почмагыннан. Ничек соң сезнең җитәкчеләр, Алсу Азат алар гомумән коллективта нинди хуҗалар? Алар концертта без бергә иҗат итәбез, кайтканда юлда уйнашабыз, көлешәбез, алар бөтен теге шаяруларны барсын да аңлыйлар. Теге Илназ булай эшләмә, тегеләй эшләмә, теге өйрәтмиләр. Ә менә без Казанга кайтып җиткәннән соң да теге концертлар тукталып торган вакыт була бит инде бер 7 көн чыкмыйча торабыз. Ул вакытта да безнең менә WhatsApp'та группа
гел сөйләшеп, хәлләрне белеп, бәйрәмнәр белән котлап, бер-беребезгә бүләкләр биреп. Кыскасы, шундый Ай, субханалла, мактыйсыз да Көне буе сөйләргә була. мактыйсыз да мактыйсыз. Премия дигәннән менә хезмәт хакын вакытында түлиләрме? Зур юлга чыкканда алсу термос белән чәй аламы? Термос белән чәй алып Термос килгәндә без турында без хәзер Осы ул яктан менә оста, кешенең осталыгы име. Һәр вакытта да бит инде теге бөтенбез чыгырык танга сөйләшә чыкканда, алсу чәй алдыңмы дип без аннан Чәй сорарык. күп бит аларда. Чәй күп аларда. Менә ул чәйне шундый җайлады, бөтенебезгә туган көннәргә бездә шундый бер традиция бүләк алып бирү туган көнгә. Ул бөтенебезгә әйдәгез термос иң кирәк әйбер термос бүләк итәбез диде. Термос бүләк иттек дигән машинага чыгып утыра да алсу чәйләрегезне алдыгызмы ди. Ну без чәйне ясап чыгасың бит инде термос бүләк иткәннәр сиңа. Той алып чыгабыз. Термостан соң нәрсә икенче елда нәрсә бирдек әле? Контейнер нәрсә? Теге стираль машина, холодильник. Бармы сөйләргә ярым икәнсең мәйданда. Юк. Сумкаларны оттыгызмы? Силәргә генә. Гастрольдә бит инде иң кирәк берсе термос булса, икенчесе ул үзеңнең киемеңне тутырып йөрергә теге сумка. Сумка бөтенебезгә шундый матур, дорожный сумка. Аның бик зур плюсы бар. Теге киемеңне матур итеп салырга, салып йөртергә була. Шулай ук бер минусы да бар. Ул сумкалар бөтенебезнеке бер төрле. Шалт кайткач ашып җибәрәсең тегеннән ул суны туфли чыга. Субханалла, төркем белән танышып чыктык. Инде Азат, Алсу, искиткеч җитәкчеләр, шәп җырчылар икән дә белдек һәм командагызда субханалла. Утка да, суга да керергә сезнең өчен әзерләр. Әле миңа шундый сүзләр килеп иреште. Сез татар эстрадасында моңа кадәр күрелмәгән, моңа кадәр ишетелмәгән яңа шоу программа әзерлисез икән. 2021 елның яңа концерт сезонынан көзгә табадыр инде ул бит Алла бирсә, дөньялар җайланып, яхшыланып китсә, шоу була ди сездән. Концерт чынлап тор башка бер генә концертка да охшамаган концерт булачак. Бу югары профессиональ дәрәҗәдә куелган тамаша булачак. Фотосессиялары әзер, монда афишаның әле беркемдә дә булганы юк. Бу монда бөтенләй булганы да юк. Интрига. Кем сценарий яза, кем режиссура белән шөгыльләнгәннәрен дә әйтмибез. Алар безнең Татарстан кешеләреме, Рәсәй кешесеме, яисә гомумән чит илдәнме? Чит илдән түгел, шуны гына әйтәм. Гомердә алай афиша эшләгән юк иде. Гомумән башка финанслар монда, Афиша өчен без алай сценарий язган юк иде. Якынча афиша менә шу бәясе генә. Әйтеп китик. Якынча. Чынлап та без сезгә ышанык инде шундый вау әйбер булачагына. Алай саны сөйләп була бит. Әле аны бастырмаган. Ну барбер якынча бәясе. Бастырылган афишаның дизайнына 50 мең. Димәк көтәбез. Көтәбез, без үзебездә көтәбез. Шуңа күрә телибез инде. Шуңа күрә ныклап Алла бирсә. Гомумән менә чыгышлар вакытында, концертлар вакытында, клипларда, номерларда сез экспериментларга ничек карыйсыз? Уңай карыйбыз инде. Ниндидер шундый менә шаккаттыргыч экспериментлар ясаганыгыз бар идеме моңа кадәр? Без беләбез менә теге әлегә баягы концертларга әзерләнеп йөргәндә инде Азатның теге пародияларын, ул бөтен артистка дагы пародия күрсәтә. Ул менә бүгенге көндә эстрада кемнәр күрсәтә, ул алардан да яхшырак күрсәтә. Экспериментка килгәндә менә безнең узган елгы программада шул булды. Без Алсу белән икәү бергә Азатны күпме кыстадык, Алсу белән сөйләшәбез дә, әйдә Азатны кыстыйк әле, була бит ул аның, була. Ул безнең шундый эксперимент булды. Ул берничә артистка пародия күрсәтте. Мен калса тамашачылар менә кемне күрәсең? Әйдә Азат пародия күрсәтә әле, ул аны бүгенге көндә күрсәтмәй. Менә мин дә сезне әле урында бүлдерим, әле рөхсәт итсәгез, име? Азат, әйдә безгә пародия күрсәт әле дип. Мин әзерләгән идем бер шигырь, Габдулла Тукайның легендар парад шигырен, әйме? Сезгә шушы шигырьне төрле рольләргә кереп укырга кирәк булачак. Үзенә күрә пародия. Так, сәнгать итеп укыйбыз бит. Парад. Җиктереп парад, Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны кучер, сукалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак, агачлар калтырый. Самолет штурвалы тоткан капитан. Самолет тоткан юк, конечно. Уважаемые пассажиры, шуны кебек. Һәр тарафтан ой миңа тик әллә ни җырлый укый. Нәрсәдәндер күз әленгән һәм тамам баскан йокы. Ярыймы? Яхшы. Яхшы бит. Мин әзерләнергә яратам, әзерләмичә була бит. Алман акценты белән. Монда инде бу безнең г дип, әйе. Бер. Әйе, дөрес, менә шулай. Бер заман ачсам күзем. Бер төрле яп-ят күрә. Күрәм. Ах, бу нинди айгы. Гымемдә бер тапкыр күрәм.
Olmazsa verirsin. Futbol maçı komentatorı. Oh. Мындайны кызуу иттерип ушундай энергетика белән. Собыл инде, хуш, бәйкил бул. Иминем торган жерим, мин булай, шулай итәм, ура! Төрле уй кырган жерим. Хуш, химер икән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Актаныш йортлар тамам күзәндә сез югалдыгыз. Яхшы. Гол. Киттек алга таба. 20 километр марафон чабып җиңгән спортсмен. Эш пыша, яңа йөрәк. Хәсрәт ичендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич. Тик икәүбез уйда мин. Гынах шымлыгы бу күчере бик тың тагын. Борынны сиртеп җибәргә. Җырламыйдыр бер моторында балдагын я калфагын. Мысы булды. Тырнагы сынган. Фипушка шапкач күзгә күренми. Тырнагы сынган фипушка. Мысын Илназ безнең вет укыйын. Ой, әллә нәрсә юк кеби. Бер нәрсә ким барда бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа. Бу Мингали, бу Бик Мулла кем, Бик Мөхәммәд, Бик Тимир, берсен дә белмим. Әллә кем. Яхшы. Экспромт. Экспромт талантлы. Әйдә аксакал. Күпне күргән аксакал. Әзерләгән хәзер. Күпне күргән мин. Сездән аерылып туганнар жайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер кояш айсыз тору. Шундый уйлар берле таштай катты китте башларым, шишмә төсле, ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Йокысы килүче егет. Вот. Вот, наверное, юлда. Бер тавыш килде. Бер тавыш килде кулакка, яңгырады бер заман. Тур, шәкерт, җикте Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан жан яна. Әйдә. Күчер Казанга. Менә ди. Атларын ку, на. Сиңа карап минем дә авызлар ачыла башлады монда. Әфәрин, рәхмәт. Яхшы шушы урында туктатыйк. Чынлап та талант. Бүген менә сиңа кайтып килдек. Эштән соң диеп ашыгып, йөгереп, и шатландың, и сөендең, әней. Яшь кызларда йөрдең йөгереп. Кайнар килеш тәмле була диеп, сөтле шәйләреңне ясадың. Суынмасын, тагын истәрмен дип, шәйнеңне оттан алмадың. Әле майын куйдың, әле балын, җимеш юдың, алма турадың. Ипиләре бигрәк ак шул диеп, бар булганы белән сыйладың. Алмаларың бик күп булган быел. Бәрми-сүкми җыеп алгансың. Без ашамый калыр диеп борчылып, төнге йокылардан калгансың. Әней, сирәк кайта башлый. Мәңге килгән кебек дөньяга. Менә бүген тагын өлгермәдек. Шишмә яннарыннан урарга. Караңгысы бик тиз төшә дидек. Без соң кайттык әни димәдек. Сыйландык та, дугабызны кылып, кире кайтыр юлга юнәлдек. Сөйләшми күпме сүзләр калды. Күпме серләр калды күңелдә. Сөйләшергә әни өлгермәдек. Бик ашыктык әни бүгендә. Кайтып җиттек. Эшем кешеләре. Телевизор карап утырам. Күзләремнән әрнү яшы тама. Бик сагындым әни. Юксынам. Актарылып, йылкып ала йөрәк. Ачуланма әни. Рәнҗемә. Таң атарга инде күп калмады. Сөйләшербез, әни, иртәгә.
күзләрендә тик бер генә бары яшибез. Күп кенәсе булмас иде бердән, булыр иде безнең бәхетебез. Әгәр мине бердә онытмасаң, әгәр берәүгә дә кызыкмасаң, әгәр үземә генә булып калсаң, мине генә яратасың. Әгәр мине бердә онытмасаң, әгәр берәүгә дә кызыкмасаң, әгәр үземә генә булып калсаң, мине генә яратасың. Әгәр үземә генә булып калсаң, мине генә яратасың, мине генә яратасың. Барыгызга да уен. Минем кулда карточкалар, төрледән төрле фотографиялар. Сүрәтләрдә артистның фотосы. Сезгә белергә кирәк шушы артист кем икәнен һәм шушы артистка пародия ясап җырларга кирәк булачак. Иң беренче фотосүрәтне минем Илдарга бирәсем килә. Ул алайсан да кырыйда гына шундый "Эй, миннән сорамасыннар, эй, миңа бирмәсеннәр" дип кенә утырган кебек. Шуңа күрә. Юк инде. Тапшырыгыз әле шушы Бу кем? фотосүрәтне. Кем бу? Бу Винни Пух. Там тарам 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 там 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 там. Әбәрин. Молодец. Чираттагы фотосүрәтне минем каз сатучы бизнесмен егет дип таныштырган Булатка бирәсе килә. Булат, әйдәгез. Кем икән шушы фотосүрәттә? О, Булат малысмы? Ольга Бузова. Әйе, аның берәр җырын пародиялап китсәгез. Половин, мало половин. Алсу белән бергәләшеп булды сезнең пародия, сездән җырлау, Алсудан бию. Яхшы, әфәрин. Киттек алга таба. Чираттагы фотосүрәтне минем Радикка бирәсе килә. Радик шушы биремне ничек үтәр икән? Тапшырык әле. Ага. Бу Илсия Бәдретдинова. Мин бит сине юригенә яраттым, яраттым. Уху! Нәрсәләр салып, мин үземә Караттым, караттым. Кушымтасын білеміз. Молодец. Илсияга менә килгәндә, Илсия белән бик иҗади дуслар, булай да якын дуслар, шуңа күрә без аны җырларында, иҗатында яратабыз. Бөтен коллективлар. Так, чираттагы бирем Илназ сезгә. Сез шушы биремне ничек ярып чыгырсыз икән? Сезгә салават? Ой. Салават инде, аны танымый мөмкин түгел. Салават Фатхетдинов. Әйе. Җырын җырлап чыгарга. Әйдән моңлый була. Гомерем шулай узар мөгил, алсу азат белән йөреп. Ялгызым өстәл янында карантин беткән көтеп. Әфәрин, яхшы. Так, чираттагы фотосүрәт Азат сезгә. Бездә уйнайбыз моны. Әйе, сез дә уйныйсыз. Кем икән бу безнең? Акчарлыгы да бар аның, моңы да бар, тавышы да бар. Популяр җырчыбыз Габдулфатов Сафин. Әйдәгез, матур гына аңа да пародия ясый. Мин пародия аңа ясаным юк, бер тапкыр да бит. Шуңа күрә җырыңны җырлыйбыз. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икәү пар килгән бияләр. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икәү, без икәү пар килгән бияләр. Әфәрин, бик әйбәт булды.
ошый миңа, яратам менә шулай рәхәтләнеп, җиңел генә җырлашып утырырга. Егетләр баян белән, гитара белән кушылалар. Субханалла. Менә Мөхәммәд Мәгдиев әсәрләрендә бер турында сөйли башлый да, икенче әйбергә киреп китә, аннан өченчегә, аннан дүртенчесенә менә шулай итеп әсәрләрен кызыклы итеп яза бит. Сез дә шуның кебек бер җырдан икенчегә, икенчедән өченчегә шундый җайлы гына, җиңел генә киреп киттегез. Әфәрин, төркемегез белән контакт бар. Тик миндә тагын бер фотосурәт калды әйме. Менә Винни Пухны күрсәткән авый шундый матур итеп күрсәткән иде. Аңа тагын бер мультик калды миндә. Менә шуны үтик тә. О, Илдар. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи. Нет, Дед Мороз! Нет, Дед Мороз! Нет, Дед Мороз, погоди! Молодец. Рәхмәт бик Шунда күренәйне, кем мультик карый, кем башка бер караган. Субханалла, төркемегез белән элемтәгез бик әйбәт. Әфәрин, күңелле, җиңел кешеләр сез күренеп тора. Хәзер сезгә соңгы бирем. Аннан соң барабыз сәхнәгә җырларга. Димәк, сез килдегез ди гастрольгә концерт белән. Тик инструментларыгыз калды машинада. Ул машина эләкте бөкегә, тиз генә элек килеп җитә алмый. Ә клубта утны сүндерделәр. Зал тулык тамашачы, 500 урынлык авылдагы клубта халык сезнең җырлаганны көтә. Ут бетте, сез сәхнәдә. Нинди җыр җырлыйсыз, ничек йөреп чыгасыз әлеге ситуацияны? Хөрмәтле тамашачылар, барчагызга да хәерле кичләр. Димәк, сезнең көчле кул чабулар, алкышлар ярдәмендә каршы алабыз эстрадабызның гаҗәеп матур парлары. Алсу Хамазат Фазлыевлар! Әйдән чыгырбыз. Синең өчен сөйләрем. Senin için benim sinirlerim. Senin için yanıp yürülerim. Singin al benim sinirlerim. Yaşık bara seni geçin. Üzülmesen de eziler birini de sen korunabilgen gözlerime Türlerime kırıp yüreğimden bir kadınım bulup kalabilirim. Senin için beni sevlerim. Senin için yanıp yürülerim. Singin al benim sinirleşim. Yaşım var senin yaşın. Ben de bu sözlerim kulaklanır. Gözünü bile seni yaratamam. Böyle de bulmaz kaderlere. Senden başka bulmam hayırlara. Senin için beni sevlerim. Senin için yanıp yürülerim. Singin al benim sinirleşim. Yaşım var senin yaşın. Seni gene min bit yaratamam. Aytıp gene belki anlatamam. Şulay da işit yüreğimde sen ağına girgen sözlerimini. Senin için beni sevlerim. Senin için yanıp yürülerim. Singin al benim sinirleşim. Yaşım var senin yaşın.
өчен бары тик сезнең өчен булды. Экраннарның теге ягындагы алкышлар. Сәхнә сүзне үз итте. Монда шундый драйв, шундый кайф, шундый энергетика булды. Инде хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән безнең кунак бит шоу тапшыруы тамам. Алсу Азат, бик зур рәхмәт сезгә. Ә мин Алиса Җамалиева сезнең белән бүгенгә сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Кунак бит шоу тапшыруының партнеры Аудио Казан тавыш яздыру студиясе.